Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Игътибар балалар. Азнакайда юл хәрәкәте буенча профилактик чара үткәрелде. Районыбызның медицина хезмәткәрләрен кутладылар. Энтузиастлар эндуро буенча мотоквадро ярышларда катнашты. Әлмәттә балих булмаган катнашында юл транспорт хәлакәте теркәлде. 18 июньдә Әлмәт районы Русакташы авылының Комсомольск урамында Део Матис автомобилен йөртүче мопед белән бәрелеше. Мопед артында 2008 елгы үсмер була. Беренчел мәгълүматлар буенча җиңел автомобиль йөртүчесе сулга борылганда мопедта баручыга юл бирми. Нәтиҗәдә мопедның 2010 елгы пассажирына шәһәр хастаханәсенең нейрохирургия бүлегенә озатыла. Аварияны булдырмый калуның иң үтемле чарасы аны кисәтү. Шуның өчен республикада профилактик чараларга үзгә игътибар бирелә. Азнакай шәһәренең Татарстан мәйданында мәктәп яны лагерьларына йөрүче балалар өчен юл хәрәкәте иминлеге көне үтте. Профилактик чараны үткәрүнең максаты кызыклы, мавыктыргыч уеннар аша балаларда юлда йөрү куркынычсызлыгы күнекмәләрен ныгыту. Җәйге каникуллар чорында балалар күп вакытларын урамда, һавада үткәрәләр. Аларның юлларда имин, бәла-казасыз йөрүләре иң мөһим мәсьәлә булып кала бирә. Шәһәрнең Татарстан мәйданында уздырылган чарада нәкъ менә балаларның иминлеген саклауга юнәлтелгән. Помни, на проезжей части выделена полоса для велосипедистов, она предназначена и знаком обозначена. Только там, где этот знак, ездить безопасно. Велосипедисты, велосипедистам влетают как артисты. Правила дорожные никогда не нарушают, правила дорожные знают и соблюдают. Профилактик чарада шулай ук ЮХИДИ бүлегенең административ закончалыкны башкару буенча инспекторы Бусат Жавадов, юл хәрәкәте хәвефсезлек учреждениесенең профилактика буенча бүлеге җитәкчесе Альмира Сәгъдәтуллина да катнашты. Вы у нас большие молодцы, соблюдаете правила дорожного движения, потому что я лично патрулирую по городу, вижу то, что вы большие молодцы. Хотелось бы сегодня рассказать про велосипеды. То, что нужно соблюдать правила дорожного движения при управлении велосипедами. То есть нужно управлять именно на тротуарах, не выезжая на проезжую часть. Алар балаларны юл кагыйдәләрен катгый сакларга чакырдылар. ЮХИДИ бүлеге хезмәткәрләре үз чыгышларында велосипед, самокатларда йөрү кагыйдәләре турында сөйләделәр. Биредә оештырылган уеннар аша балалар юл йөрү кагыйдәләрен кабатладылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Рәсми хәбәрләргә. Бүген калабызда медицина хезмәткәрләрен тәбрик иттеләр. Һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан ак халатлы шәфкать ияләре Нефтче мәдәният сараенда җыелды. Тантанада без дә булып кайттык. Концерт залында Әлмәт районы медицина хезмәткәрләре җыелды. Аларны бер уртак эш кешеләргә сәламәтлек бүләк итү теләге берләштерә. Әлмәт районара күп профильле хастаханәсенең травматологы Ирек Бәйрамов 2013 елдан бирле медицина өлкәсендә хезмәт куя. Балачактан ул табиб булырга хыялланган. Травматология пунктында ул юкка гына сайламаган. Андый талантлар әнидән күчте ди ортопед. Без төзәткәннән соң бездән үзләренең аяклары белән китә алса, авырткан куллары белән һөнәргә кире кайтасак, без һөнәргә кире кайтулары безне менә шу хисләндерә дә инде. Табиб эше бик катаулы хезмәт. Балалар белән эшләү бигрәк тә, чөнки алар кайсы җирдә авыртуын да әйтә алмый. Балалар табибы Роза Бариева үз пациентының йөрәгенә ачкыч таба белә. Поднимается настроение, улучшается. И когда видишь счастливых, особенно детей, маленьких детей, прям тонус поднимается и хочется работать и работать. Сәламәтлек сагында торучылар кешеләрне туганнан алып, бакый дөньяга киткәнче гомер буе озатып баручы һөнәр ияләре. Шуңа күрә медицина хезмәткәрләре көне ул бөтен халык бәйрәме. Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нагуманов барлык медицина хезмәткәрләрен котлап рәхмәт сүзләрен җиткерде. Вы дарите не только здоровье, не только жизни, вы самое главное дарите качество жизни. Вы дарите
самое ценное, то, что мы сейчас ценим и уважаем, это жизнь. Вы дарите то, как эта жизнь проходит. Без ваших усилий, без вашей работы невозможно представить вообще нормальное сегодня благополучие. Бәйрәм хөрмәтенә Әлмәт талантлары тантана геройларына үзләренең иң яхшы концерт номерларын бүләк иттеләр. Азнакай районы иҗтимагый оешмасы Мәгариф идарәсе белән берлектә җәйге мәктәп яны һәм хезмәт лагерьларының эшчәнлеге белән таныштылар. Быел районда 22 мәктәп яны һәм 13 хезмәт һәм ял лагере эшләп килә. Анда барсы 1170 бала йөри. Лагерь тормышы белән безнең иҗат төркеме дә танышып кайтты. Мәктәп яны лагерьлары үз эшчәнлекләрен төрле юнәлештә алып барып, балаларга патриотик, физик, эстетик тәрбия бирәләр. Кәкре елга авылында исә мәктәп яны лагере тарихны өйрәнү юнәлешендә эшли. Бездә ике лагерь эшли, бер лагерь инде пришкольныйда, анда 20 бала. Ул краеведческий направление буенча без инде история авыл тарихларны өйрәнәбез. Шунда йөрибез инде бөтен матур объектлар карыйбыз инде экскурсияларда. Икенче лагерь трудовой лагерь инде, трудовой лагерьдә мәктәп территориясендә эшлиләр алар, шәшкә утырталар, су себәләр. Биредә балалар хезмәттә дә сынатмыйлар, уеннарда да актив катнашалар. Менә сезнең алдыгызда сез күрәсез, балалар уйныйлар эрудит дигән уен белән. Ул шундый полезный. Менә сез карасагыз, берәүләре составляют слова. Шулай да без балаларның укымышлыгын күрәбез, икенчеләр шушы сүзләр белән уже очколар зарабатывают, һәм калган балалары насчитывают. Таким образом, безнең балалар математиканы да кызыгып өйрәнә, ял вакытында һәм рус телендә мавыктыра. Алга таба күчмә киңәшмә Мәлбагыш авылында дәвам итте. Биредә Татнефть компаниясе ярдәме белән зур эш алып барыла. Инде хәзер мәктәпнең үз теплицасы бар. Яшь үсентеләрне күчереп утырту укучылар өчен аеруча мавыктыргыч. Заманча һәм уңайлы. Татнефть компаниясе ярдәме белән булдырылган әлеге җайланма ярдәмендә биредә бүген көненә 7-8 мең төп үсенте утыртыла. Авылны, юлларны, социаль объектларны төзекләндерү, күмәкләп агач утырту, әлбәттә нефтьчеләр ярдәме белән башкарыла. Балалар бик сөенеп, рәхәтләнеп йөриләр, ашау, ял итү бик ошый укучыларга. Ә менә трудовой лагерь буенча инде укучыларыбыз безнең менә шушы Татнефть 3 еллык ясаган лабораториядә эшләүләрен дәвам итәләр. Күчмә киңәшмәдә катнашучылар биредә балаларның эшчәнлеген күреп, туган телгә багышлап уздырылган чарада да катнаштылар. Миңа лагерь бик ошады. Менә спортзалга йөрибез, шунда уеннар уйныйбыз. Тагын менә малый сабантуй үтте, бездә шунда бик ошады. Экскурсияга йөрибез, музейга йөрибез. Кинотеатр барабыз, карыйбыз. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган ялларда дөнья күләм мотоциклчылар көне уңаеннан югары мактаманың урман массивында эндуро арендлашу буенча хәвәскәрләр өчен юлдан тыш мотоквадро ярышлары узды. 40-тан артык спортчылар экипажы беренче булыр өчен чокырларны, трамплиннарны һәм сазлыкларны кичерергә җыелган. На этой полянке мы второй уже раз проводим это мероприятие. Я надеюсь, что оно станет традиционным. 4-я гонка, в принципе, набирает такие обороты, я даже завидую. Эндуро махсус спорт трассаларында юлсыз узыш. Хәзерге вакытта эндуро төренә җиңел трасса да кертелә, әмма мондый узышлар 5-6 сәгатьтән дә ким булмый. Әлеге ярышлар инде 4нче кат оештырыла. Бу юлы киңәйтелгән форматта. Биреме 6 сәгать эчендә стартта бирелгән GPS нокталарының максималь санын җыю. Быел ярышларда 3 транспорт түре катнаша алды. Для мотоциклистов в данный момент у нас 31 точка стоит, для квадроциклистов 24. Ну и так как у нас новый класс 4×4, для них всего 12 точек пока. Но они у нас так любители пока. Мотоциклның автомобильдән айырмалы буларак берничә өстенлеге бар. Мотоцикл юлларда бөкеләр хасил итми, ягулыкны да аз таләп итә. Парковка урыннарында күп урын алмый. На велосипеде катался, потом на мотоцикл сел. Захотелось проехать подальше, побольше, посильнее. И вот это вот каждый день радует мотоцикл. Выезжаешь на природу, покатался, никому не мешаешь в лесу.
Катнашучыларның географиясы киңейді. Әлмәт, Лениногорск, Октябрьск, Ижаудан килүчеләр дә бар. Сулыш авыр айыптан зәгыйфләнүгә карамастан барлык экипажлар финишка җитте. Иң-иңнәре лаеклы бүләкләрен алды. Все, поехали дальше. Сәламәтлекнең аслы яшәү рәвешендә спорт булган сәламәтлекне ныгытырга гына ярдәм итми калмый, какшаганны да кайтарырга сәләтле. Колабызның сәламәтлеге шикле спортчылары моны күп тапкырлар раслады. Чираттагысы Сочида узган пауэрлифтинг һәм көчле спорт төрләре буенча Европаның ачык финалында җиңү белән ныгытылды. Әлбәтнең беләге көчле егетләре белән Рәдифә Нугманова аралашып кайтты. Марат Галиповка нибары 13 яшь. Пауэрлифтинг белән ул 1 ел элек кенә шөгыльләнә башлый. Ләкин шул кыска арада төрле дәрәҗәдәге ярышларда лаеклы нәтиҗәләр күрсәтергә өлгерә. Шул исәптән Сочи шәһәрендә пауэрлифтинг һәм көчле спорт төрләре буенча Европаның ачык финалында да. Занимаюсь 3 раза в неделю. Суббота, воскресенье отдых. Занимаюсь жим лежа и другие остальные мышцы качаю. Маратның тренеры атказанган спорт мастеры Ришат Фаттахов. Бүген ул Татарстанның пауэрлифтинг буенча милли ассоциациясе президенты. Ришат Талгатулы иң башта үз алдына максатлар куеп, шуңа ирешергә күнеккән. Сочида узган ярышларда ветераннар арасында ятып штангы күтәрү буенча абсолют чемпион исеменә лаек була. Ветераннар арасында тагын бер алтынны Татнефть компаниясе хезмәткәре Александр Ильин да яулый. Соревнования проходили по 11 видам спорта. Выступило от нас, от Республики Татарстан, 19 человек. Командное место мы заняли 4-е. Но с города Альметьевска было 5 человек. Татарстанлыларның нәтиҗәләренә Әлмәттән тагын 2 спортчы, слэш-хоккей командасы тренеры Богдан Мохов һәм аның ярдәмчесе Владимир Тихонов та лаеклы өлеш кертә. Пауэрлифтинг мне дает вес в себе, здоровье тела, здоровье духа, стабильности какой-то, дальнейших побед. Соревновался я, получается, в про, то есть со всеми наравне, и я скидывал вес, как бы готовился к этому профессионально, и как бы были, да, соперники такие серьезные. Киләсе ярышлар 21-23 сентябрьдә Екатеринбургта узачак. Әлегәчә үз хисабына җиңү яулап килгән спортчылар үзләренә теләктәшлек һәм ярдәм күрсәтүче иганәчеләргә шат булачак. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Милләт Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән саулыгыз.